Менә җәмәгать уразага айты килә, Алла бирсә иртәгә башлана. Һәммәгезне котларга була шуның белән. Аллаһ Тәгалә сезгә һәммәгезгә сәламәтлек, бәхет, иминлек бирсен. Жан тынычлыгын бирсен. Менә шул нәрсә хакында сөйләс килә. Менә без бер мулла бабай белән йөргәник. Ул төрле катнаш никахлар булды. Анда мин күрдем инде. Катнаш никахлар. Менә безнең авылда, мәсәлән, туган авылыбызда еллар, дистә еллар дәврендә татар халкы аерым торган. Хатта безгә менә килделәр Татарстаннан 61 елны керәшеннәр. Алар да менә аерым ништер белтер телебез бер булса да, гырыф-гадәтләр аерым. Бездә бик сирәк нәрсә милләт ара никахлар буладыр. Мин инде анарга бәя бирмим, чөнки менә тыңлаучылар арасында төрле фикерле адәмнәр бар. Алар кемдер тотына, шулай ди, мәсәлән, халык ара никахлар булырга тиеш, бер аермас булмаска тиеш. Җәмәгать ул кеше теләсә, урысча әйтмешли флаг в руки. Кем мәсәлән үз милләтен сакласып калдырасы килә, ул инде гафу итегез. Менә әйтәсем килә, үземне университетта укыганда мин инде мактанган булмасын 3-4-5 җирдә эшлидер. Безнең бергә укыган малайлар, хатта мин аларны эшкә урнаштырган, караучы итеп безнең авылдаш әнисе шул начальник участка булып эшләде. Шул мин урнаштыралар, шунда караулы килмәде. Кагаз буенча тик чутладылар, аларны эшләде дип, алар мин 30 ничә сум алар калдырадыр, үземә 50 сум. Гел аулакта шул 10 сум түлиләр справкага. Мин буларга инде бергә укыгач инде 30-33, кайсы вакытта 25-50 сум минеке тик аладыр. Шунда караучы булып. Алар ялкауланып өйдә Алар ялкауланып өйдә яталар, телевизор карап, кашынып караватта. Мин инде көн сайын шул караучы шунасын теге шахмат сарайында да караучы булып, әйттем инде университетта лаборатория, әйтәләр технический средств обучения, шунда инженер булып инде, хәрби кафедрада киномеханик булып, шунда төрле җирдә эшләгәч, гел китаплар, кыйбат китаплар алам, алар. Мин беләсезме, шит милләт кызлары гел миңа төрлечә инде игътибар итеп, инде нинди егетләр анда булды. Нинди буйлы кыз булса, зифа буйлы диләр, егетне әйтергә булады, булмыйдыр инде. Шундый буйлы, узын чәчләре, нинди бүдрә чәче, төрлечә. Миңа хатта кайчан килеп йомшак бәйләнәләр. Мин әйтәм, юк, ярамый безгә, без бүтән милләт әһленә ярамый. Чөнки мин әйтәм, я син татар телен өйрән, я ислам динен кабул ит. Юк, алар үзләрендә торалар. Әйтәм, ну инде нәрсә инде сезгә кирәк? Алар шулай, мин әйтәм, нәрсә тапканнар? Соңыдан тик миңа фикер кирде, акыл кирде. Мин әйтәм, менә нәрсә икән. Ул мин төрле җирдә эшләгәч, ул теге хатын кызлар ди, менә теге гаилә төзгәндә алар эзлиләр икән, кайсылары, күбесе тәэмин итеп торсын, акча китереп торсын, шундый кирәк икән дип, алар гел шундыйны интәләр, игътибар итәләр икән. Менә бездә булды, Асикай районынан әйттем, 60% татар, шул татар авылында үскән, 3 кыз укыды, икәве Кирьянова дигән, берсе Ирина, берсе Рита, мин белән бергә укыды. Иринасы 1 елга өлкәнрәк, анысы чиста татарча сөйләшәдер. Шунасын Мордва кызы укыды, Ольга дигән. Ул гел инде теге бер бүдрә чәчле шул егет артына чапты да, булмагач инде соңдан миңа игътибар итеп гел сестра дип үзен имеш кыз кардаш имеш төркчә шулай шутлап биргән булды.
Хатта китапларын менә бүләк иткәндә язадыр Дайны Швестер дип. Татар телен өйрәнәсе килми. Ислам диненә керәсе килми. Инде анасы килеп чыкты. Мордва хатыны. Ул чиста татарча сөйләшеп ята. Теге Ританың апасы Ирина да татарча чиста сөйләшә. Бу да менә Мордва кызын анасы татарча сөйләшә. Мин улап торам. Акылың бар микән? Әгәр дә сиңа бик кирәк булса, ул сөйләшергә мин теге бик күңел ачып сөйләшкәнгә шатланып шул гел шуны ошыйдыр янарга. Ул гел шуны тели икән. Башта соңыдан инде бер егеткә чыкты, Сергей дигән. Ул ди сөйләшми ди, өндәшми ди. Мен әйтәм, кемдер өндәшми, бүтән өндәшә дә, ул ди хатта ди йодрык белән дә өстәлгә сугалмый ди. Шундый ди, ебегән ди. Әйтәм, кайсы кыю була, өстәлгә түгел, хатта син башыңа да сугам әйтәм. Шуның белән канәгать булып яшә дидем. Алар инде аерышканнар инде. Шулай әйтәс килә. Күрдегезме ничек алар үз диненнән китмиләр? Бүтән телне өйрәнәс килмиләр. Ник кеше итәрәтиш? Менә мин Гагаузида хатта булдым, анда беләсезме? Бик ачык кунакчыл халык гагаузлар, төрки халкы инде. Шунда бер гаиләдә булдым. 3 кызы. 3 кызы да төркләргә кияүгә чыкканнар, ислам диненә кергәннәр. Аны сөйләгән менә ди, шикләвекне чистарта торган, алар башта бер ангар ясаган, шунда ди аппаратлар машина алып, шуны чистартып бер тулы машина апарганнар. Теге нигә дәүләт шигенә. Анда кертмәгәннәр ди, чөнки конкурентларны кем түзә ди. Кертмәгәннәр ди, шулай ди әрәм булып калган. Шундый төрк егетләре ди тырышты. Менә бу 3 кыз да ислам диненә кирип шулай ди. Хатта мин теге кунак булып торган Гагаузларда да укытучы кызларына килеп чыкты. Ахираты ул да ислам диненә кергән. Тегеләр сорыйлар, ничек ул, ничек? Мин дә әйттем инде, теге дә аңлатып бирде. Мин ди шаһада әйттем ди, шулай ислам диненә кирдем ди. Шулай ди. Күрдегезме, менә ул үзен православ халык арасына килеп, шул сөйләп ята, мин ди мусулманга әйләндем ди. Менә шундый җәмәгать дөньяда вакыйгалар була. Гаилә тормышында компромисс булырга тиеш. Бер-берсенә теге урысча әйтмешли уступать надо. Бер кеше генә бит итәлми, мәсәлән, хатта менә бездә булды. Әйтмим инде, аерым сөйләрме инде, алар әбиләре яшерен теге ширкәүгә барып дингә күчергән булганнар, яшерен генә. Аны әйтмим инде. Менә нәрсә әйтәс килә. Тормышта бит инде бер-береңә кайсы вакытта килешеп, дип ризалашып тора кирәк. Инде башта ул сиңа я телеңне өйрәнәсең килми. Мин әйттем инде, мин өйрәнсәм, телемдә югалтам, динемдә югалтам. Син үз динендә каласың, үз телендә каласың. Ул кемдер теләсә, мәсәлән, минемчә ул андый нәрсә инде бик зур хата дип димим, чөнки кеше үзе үзенә хуҗа, теләсә бүтән дингә күчсен, әләсә кайсы вакытта була инде. Менә безне чакырганнар, берничә көн элек мин сөйләгәнем, бер ханымы, әллә ул шул православ диндә булган, бу икәүе аның минди шул дингә күчкәнем ди, хатын таләп иткәч ди. Хатта мин әле ширкәүдә дә монда нинди булды? Аларның пасхысымы, шунда берсе кирде дә, башына салмый, анарга башына сал дип бер пыш-пыш килә. Ул әйтә, мин ди урыс түгел, мин татар, хатыным марҗа ди, шуңа күрә мин ди алар сез диненә кирдем, мин әле белмим дип, хатын әйтте ширкәүгә бар дип. Яр инде. Бог судья, как говорится, урысча әйтмешли. Тик ул дин гаиләндә төрле динме, нәрсәме, уртак нәрсә әйтәләр, уртак сүз нәрсәме шул килмәсә, ул соңыдан теге әйтәләр, мина замедленное действие, шундый булып чыкмасын ул. Чөнки тормышта төрле ызгышлар чыга, бер-берсен тирәнрәк йөрәгенә беренсә кадап, рәнҗитәс киләләр кайсылары менә бахәсләшкәндә, тартышканда. Бер кайчан әйтергә булмый, менә минем динем шундый, синеке яман, андый ярамый ул. Милләтне дә ярамый, минем милләтем яхшы, синең яман дип, синең милләтең надан дип, ул да ярамый. Хата ул, бик зур хата. Урыс әйтмешли, 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Минем әнә туганнар арасында бар хатыннары бүтән дин кешесе, мәсәлән, әхиле. Шуны карамастан тату яшиләр.
Үзенең безнең дин кешесе белән кырылышып торалар, аҗдаһа ди. Шуның белән тәмам исән сау булыгыз.